Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вәссәлам әйтте, Мигъраҗ кичәсендә Аллаһ Тәгаләдән хитап килде. Йә Мөхәммәд, сиңа вә өммәтеңә гыйбадәт вәҗиб иттем ки, кич һәм көндез 50 вакыт намаз укырсыз. Бер елда 6 ай ураза тотарсыз, диде. Киметүен үтендем. Раббым, бу бик күп булыр, дидем. Һәм ул киметте. Кич һәм көндез 25 вакыт намаз, һәр елда өч ай руза тотарсыз. Кабул иттеңме? диде. Оялганымнан дәшмәдем. Янә әйтте, Кабул иттеңме? диде. Кабул иттем, дидем. Шул рәвешле күкләрне сәер кылып кайткан вакытымда Муса пәйгамбәр галәйһиссәламнең мәкаменә килдем. Муса галәйһиссәлам миңа әйтте, Хак Тәгалә сиңа вә өммәтеңә нәрсә фарыз итте? диде. Мин әйттем, Тәүлектә 25 вакыт намаз вә бер елда өч ай ураза фарыз итте. Муса галәйһиссәлам әйтте, Аллаһ Тәгаләдән җиңеләйтүен сора, бу фарызларны тагын да киметсен. Синең өммәтең зәгыйфьтер, бу кадәр фарызларны җиренә җиткерә алмаслар. Миңа һәм минем өммәтемә моннан асанрак гыйбадәт боерылды. Аны да үти алмадылар, диде. Моннан соң Аллаһ Тәгалә янына кире әйләнеп кайтып, җиңеләйтүен сорадым. Өммәтем зәгыйфьтер, дидем. Җиренә китерә алмаслар, дидем. Аннан соң Хак Тәгалә биш вакыт намазны киметте. 20 калды. Янә Муса галәйһиссәлам янына килдем, аңа хәбәр иттем. Муса галәйһиссәлам әйтте, 20 вакыт намаз да күптер, янә җиңеләйтүен сора, диде. Кайттым, җиңеллек теләдем. Хак Тәгалә бишәр-бишәр киметте. Шулай ук бер ай уразаны да киметте. Кич һәм көндез биш вакыт намаз, бер елда бер ай ураза калды. Инде разый булдыңмы, дип сорады. Булдым, дидем. Аннан янә Муса галәйһиссәлам янына килдем. Аңа хәбәр иттем. Муса галәйһиссәлам әйтте, Янә җиңеләйтүен сора, өммәтең моны үтәргә дә ялкауланырлар, җиренә китерә алмаслар, дип миннән үтенде. Янә бардым. Ләкин җиңеләйтүен сорарга оялдым. Муса галәйһиссәлам янына кайттым. Янә бар, диде. Бармадым. Инде разый булдым, дидем. Моннан соң Хак Тәгаләдән хитап килде. Йә Мөхәммәд, өммәтең биш вакыт намаз кылса, 50 вакыт намаз савабын бирермен. Һәм бер ай руза тотса, алты ай руза савабын бирермен. Аның өчен әүвәл мәртәбә шулай вәгъдә бирдем, диде. Мигъраҗ кичәсендә пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлам Өмме Хани өендә иде. Мигъраҗдан кайткач, иртәгесе көнне ул, Мине бу кичтә Бәйтел-Мөкаддәскә илттеләр. Аннан күккә чыгардылар, дип әйтте. Өмме Хани әйтте, Дөрес, мин сиңа ышанам. Йә Расулуллаһ! Атам вә анам фида булсын, әмма бу сүзне мөнкирләр янында сөйләмә, ышанмаслар, сине ялганга чыгарырлар, диде. Хәзрәти Рәсүли Әкрәм саллаллаһу галәйһи вә сәлам ант итте ки, бу кыйссаны беркемнән яшермәячәкмен, һәркемгә сөйләрмен, диде. Ибни Габбас әйтте, Хәзрәти Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлам Харам мәчетенә килеп, бүлмәдә борчулы һәм хәсрәтле булып утырды. Корәешләрнең аны ялганга чыгарулары хакында уйланып утырыр иде. Көтмәгәндә Әбү Җәхел ләгыйн хәзрәти Рәсүл саллаллаһу галәйһи вә сәламнең алдына килеп, мыскыл итеп, түбәнсетеп әйтте, Йә Мөхәммәд, бер-бер ят эш вә яңа хәбәр китердеңме? Хәзрәти Рәсүл саллаллаһу галәйһи вә сәлам әйтте, Әйе, китердем. Кичә миңа кадәр беркем дә кылмаган сәфәр кылдым. Миңа кадәр беркем дә китермәгән хәбәрне китердем. Мине бу кич Бәйтел-Мөкаммәскә илттеләр һәм аннан күккә чыгардылар, диде. Әбү Җәһел әйтте, Шул ук кичтә барып, яңадан әйләнеп тә кайттыңмы? Рәсүле Әкрәм саллаллаһу галәйһи вәссәлам. Әйе, диде. Әбу Җәһел, Бу сүзне һәркайда, һәр урында сөйләрсеңме? дип сорады. Әйе, сөйләрмен, диде. Бәс, Әбу Җәһел әйтте, Әй, Бәни Кәгъб, ишеттегезме? Барыгыз да килегез, диде. Шуннан соң һәр тарафтан кешеләр җыелып килделәр. Әбу Җәһел әйтте, Йә Мөхәммәд, баягы сүзеңне боларга да сөйлә, диде. Шул рәвешле хәзрәти Рәсулуллаһ саллаллаһу галәйһи вә сәлам кыйссаны тулысынча сөйләп бирде. Барлык кешеләр ишетеп гаҗәпкә калдылар. Хәйран булдылар. Кайсысы кул чапты, кайсысы ышанмыйча инкарь итте. Бу эш булмас, диделәр. Акыллары кыска булган кешеләр өчен бу мөмкин булмаган эш булып тоелды. Күпме зәгыйфь иманлы кешеләр инкарь итеп мөртәт булдылар.